Жырларым, сіз шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хаккыгыз. Аңлагансыздыр инде безнең тамашачыларыбыз. Без бүген әдәби хәзинә тапшыруында герой шагыйрь Муса Җәлил турында сөйләшербез. Муса Мустафа улы Җәлилов 1906 елның 15 февралендә Оренбур өлкәсе Мустафа авылында дөньяга килә. 1913 елда Муса Җәлилнең әтисе Оренбур өлкәсенә күчеп китә һәм шуннан соң 1919 елны кире туган авылларына кайталар һәм инде бер елдан соң әтисе Муса Җәлилнең вафат булып, балалары ятим кала. 6 яшендә ул мәдрәсәгә укырга керә, улларның мәдрәсәсенә, һәм бөтен кешене дә бер вакыйга бар. Ул бөтен кешене дә Тәбәрәк сүрәсен яттан укып 6 яшендә бөтен кешене шаккаттыра. Әл-Мәлек сүрәсе була инде. Баштагы мәлдә әлбәттә Муса Җәлил авыл мәдрәсәсендә 1 ел укып өлгерә, аннары Оренбургка күченгәч, ул инде мәшһүр Әхмәт Хөсәйновның мәдрәсәсендә, Хөсәйния мәдрәсәсендә белем ала. Анда менә нәкъ мәдрәсә вакытында аңа инде Тукай иҗатлары, Дәртмән, Сәгыйть Рәмиев һәм башка шундый бөек улпат шәхесләрнең иҗатлары белән шунда таныша. Оренбургта көчле татар укытучылары була, дин бик көчле була, һәм инде менә бу Хөсәйновларның меценатлыклары белән аларның ярдәмендә төзелгән мәдрәсәләр, мәчетләр эшләп килә һәм менә бу система ул бик әйбәт эшли. Зур бөек шәхесләргә урын биргән, нигез булган мәдрәсә ул. Мәдрәсәдән соң алар үзләренең авылларына кайтырга мәҗбүр булалар. Һәм үзләренең авылында да әлеге мәдрәсәдә өйрәнгән әйберләрне, шунда булдырган гадәтләрне ул Муса Җәлил инде дәвам итә һәм менә шул вакытларда аның мөгаен иҗатка үзе дә тартылуы башлана, үзе дә каләм тибрәтә башлый. Һәм әлбәттә 13 яшендә үзенең беренче Бәхет исемле шигыре дөнья күрә һәм аны газет битләрендә күреп укырга була. Туган авылында агарту эшләре алып барганнан соң 1922 елның көзендә ул Казанга килә һәм 1923 елда инде РАФК кереп укый башлый. Бу инде аның тормышының яңа бер стадиясе, ул формалашкан шәхес, дини гыйлеме дә бар, хәзер инде дөньяви гыйлем дә туплый. Менә РАФКта укыганда ул шулай ук кызыклы шәхесләр белән таныша, алар бер-берсе белән аралашып. Һәм шул вакытта Муса Җәлил татар әдәбиятына аяк баса дип әйтергә мөмкин. Ул төрле газетларда эшли һәм 1925 елда ук аның инде беренче җыентыгы да, шигъри җыентыгы дөнья күрә. Иҗат дигәндә ул беренче чиратта үзең генә каядыр качып иҗат итү түгел бит. Иҗади шәхескә зур биеккә күтәрелер өчен әлбәттә аралашу даирәсе кирәк, башка иҗатчылар белән дә фикер алышу һәм шушы Казанда бергәләп кайнау кирәк. Һәм шуңа күрә минемчә Казанга килү аның иҗатына тагын бер югары этәргеч ясый дип беләм. Казанга гына түгел, аннары 30-нчы еллар башында Мәскәүдә курслар ачыла, ул да булса Казанда опера-балет театры төзелә һәм татар эпопеясы булдыру дигән максат. Шундый максат тора һәм Мәскәүдә инде курслар ачалар, опера һәм балет театрына хезмәт итәчәк кешеләрне әзерләүдә. Әлбәттә инде монда Муса Җәлил үзен әдәбиятта күрсәткән була һәм шунда ләгүе дә аңа зур дәрес булыр дип була инде. Һәм анда аның үзенең тотышы, укуы, үзенең бөтен көчен, энергиясын шуңа багышлау, өйрәнүгә багышлау, чөнки бу гомумән Муса Җәлил өчен генә түгел, татар әдәбияты дөньясы өчен дә яңа өлкә. Либреттолар, татар опералары аңа чаклы әле булмый һәм инде аннан соң да Муса Җәлил монда Казанга кире әйләнеп курсларын тәмамлагач кайтканнан соң да бу юнәлештә татар операсын булдыруда, театр эшчәнлеген башлап җибәрүдә, үзе дә менә либреттолар, опералар язуда зур өлеш кертүдә эшли дип әйтергә кирәк. Бу да аңа зур дәрес, зур мәктәп. Җырлап чигүчегәбез, көмеш саплы энәбез. Бу бүләкне әзерлибез, данлы җиңүчегәбез. Җырлап чигүчегәбез, ефәк яулык читенә, чиккән яулык бүләк булсын, сугышы егетемә. Җырлап чигүчегәбез, чәчәкле сөлгеләргә, безнең кайнар сөю барсын, яуда беренчеләргә. Җырлап чигүчегәбез, батырларга бүләккә,
Бүләкнең иң кадерлесе безнең кайнар йөрәктән. Үтеп барам шулай, урам буйлап. Паратында күрәм, бер бала звонокка әрәйлә, буе җитми. Оптырагач, кара буйлана, мин балага киләм. Әллә димен, звонокка буен җитмиме? Җитми шул ди. Кая, үзем басым бернеме, әллә икеме? 5 ди. Басам. Шуңа бала әйтә: "Абызыкай, синең йөрәкле. Әйдә качык, хуҗашы кыса. Икебезгә дә берәр кирәкне." Ни дисәң дә, Муса Җәлил әсәрләренә, шигырьләренә Аллага шөкер кытлык юк. Җәлилнең татар әдәбиятына керткән өлеше бик зур. Аның балалар әдәбиятына керткән өлеше дә бик зур. Аның улылар әдәбиятына да һәм татар операсының нигезендә торучы әсәрләрнең берсе бит инде Алтын чәч, Илдар опералары. Гомумән Муса Җәлил нәкъ менә иҗатта төрле жанрда эшләгән кеше һәм шуның белән ул башка шагыйрьләргә үрнәк тә һәм шул ук вакытта аның теле дә Тукайның теле түгел инде. Тукайның теге 20 гасыр башындагы тел түгел, нәкъ менә бүгенге тел. Опералар турында сөйләшә башлаган идек һәм Алтын чәч операсы турында беренче татар операсы дип без аны беләбез бит инде. Һәм кызганыч, ул опера турында гади татар кешесе белми диярлек. Әгәр дә без үзебезнең менә бу элекеге буыннардан килгән эпосларны, достаннарны белсәк, минемчә, бүгенге көндә без Алтын чәчне дә белер идек. Муса Җәлил аны барыбер халкыбызга янәдән терелтергә теләгән, чөнки алар бит инде ынтыла башлаган ул заманда ук. Опера язу ул шагыйрь өчен биеклек, биеклек, аңа хәтле барып үсеп җитәргә кирәк. Сиңа ышандырырга тиешләр, чөнки синең язган нигездән күпме кешенең эше тора. Монда бит драма гына түгел. Драма гына түгел. Инде Җыр да бар, шул акта шигырь дә бар. Бөтенесе бергә ташкан. Инде мәсәлән шул 34нче елдан 41нче елга хәтле әгәр без Казанга кайтканнан соң тормышын алсак, Муса Җәлилнең аның иҗатын алсак, лирик героен алсак, аның Казанда кайда нинди фатирларда торганын сөйләсәк, әйбәт инде салкын, нинди авыр шартларда яшәгәннәрен искә алсак, аның лирик героенда гомумән менә бу сизелми. Ул барыбер үзенең эшен ничектер хезмәт иттереп башкара һәм аны юкка гына түгелдер, мөгаен шундый җаваплы вазифаларда эшли бит инде ул. Язучылар берлегенең беренче урынбасары, сәркатибе, җаваплы сәркатибе, аннары Казан шәһәре депутаты, аны депутат иттереп сайлыйлар һәм менә бу ике вазифада ул 41нче елга хәтле сугышка алынганчы армия сафларына алынганчы хезмәт итә. Армия сафларына алынуда бит аның үзенең теләге белән броненнан баш тартып, үзе китеп бара бит ул. Ул ягында онытмаска кирәк. Муса Җәлилнең батырлыклары турында әле сөйләшербез. Вакытыбыз бар аның өчен аерым. Әйдәгез әлегә тагын бер матур гына шигырен тыңлап китик. Бик уңган безнең бакчачы бабай. Яше үзенең 90да бугай. Ул кояш белән бергә кузгала. Көрәген ала, җиңен сызгана, түтәлләр казый, гөлләр утырта, алмагачларның башларын кырка. Түтәлне тутырып үсә җиләкләр, нәркис, миләүшә, сөмбел һәм мәкләр. Язын бакчага кайталар кышлар. Безнең кадерле, канатлы дуслар. Бигрәк күңеле май башларында, кайнар яфрак ярган чагында. Шул чакта бабай кинәт яшәрә, тауларга карап, күзе яшьләнә. Бу таулар бер көн үсеп җитәрләр, яшьләр бакчаны мактап үтәрләр. Үлсә дә бер көн безнең бакчачым һәр яз яшәреп, яшәр бакчасы. Шаулар сагынып дусты карагай, нинди бәхетле бакчачы бабай. Менә без балалар әдәбиятын тыңлыйбыз да, һәм авызларыбыз йырыла, кәефләребез күтәрелә башлый, һәм Муса Җәлилне дә үзебез өчен яңадан ачабыз кебек. Муса Җәлилнең иҗаты балалар иҗаты гына түгел. Аның иҗатын мин гомумән икегә бүлеп карар идем. Беренче шигырь иҗаты ул
сугышка кадәр, 41 елга кадәр аның инде томлыклар да шулай бүленгән. Һәм икенче чор иҗаты ул әлбәттә инде сугыш башланганнан соң, әсирлеккә төшкәннән соң аның бөтенләй иҗаты икенче төргә әйләнә. Тагын да бер югарылыкка күтәрелә. Мин әйтмәс идем, ул әгәр дә хәтта сугыш булмаган булса да, ул яхшы гына, зур гына шагыйрь булыр иде. Ләкин аны нәкъ менә шушы әсирлек аны бөек шагыйрь итә. Һәм монда бит шәхес икенче яктан ачыла. Ул ягы да бар. Беренче чор иҗатында аның бик яхшы шигырьләр дә була. Аның ничектер ял итер өчен язылган шигырьләр дә була торган инде. Иранчык дип әйтмәс идем аны. Шул вакытта ул күбрәк аның темасы инде шул комсомол. Без бит юкка гына комсомол премиясе булмаган Җәлил исемендә. Ул комсомол турында бик күп әсәрләр язган, пионерлар турында иҗат иткән. Балалар иҗаты шул ук шушы партиягә нигезләнгән иҗат булган бер яктан караган, икенче яктан аның шушы иҗаты алар барсы да нидер кызыл шигырь генә түгел. Бер яктан ул идеологиягә туры килгән, икенче яктан әлбәттә инде тәрбия һәм гомумән безнең татарның педагогикасы дип әйтергә була. Бу балалар шигъриятенә килгәндә. Инде уллар шигърияте аның әлбәттә менә күз шигыре бар аның. Синең кайтасың ишеттем дә, юл читен чыктым ашыгып. Ил өстенә аппак туман төшкән, ил өстендә көмеш аксыллык, менә шундый шигыре бар аның. Һәм ул нәкъ менә муабид дәфтәрләре, шигырьләре белән дә аваздаш дип әйтергә була. Чөнки анда да туган ил, анда да туган илен ярату һәм мәхәббәтне туган ил белән бәйләү, хатын-кызга булган мәхәббәтне дип әйтик инде. Аның бит инде муабид дәфтәрләрендә шул чагыла һәм менә бу нигез булып торган шикелле аның шушы иҗаты. Гомумән минемчә Муса Җәлил ул үз илен ничектер теге яшьтән үк яраткан кебек һәм аңа тугры булган. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр шигъремдәге изге антына бар җырымны илгә багышладым, гомремне дә бирәм халкыма. Муса Җәлилнең цитаталары аның хәтта аның әсәрләрен минемчә һәрбер җиргә элеп куеп, девиз, тормыш девизы була кешенең. Аның һәрбер ике җөмләсен алып, аны мәкаль ясарга була. Шуңа күрә мәкаль итеп кабул итәргә була. Шуңа күрә бик талантлы иҗат һәм мин хәтта камил иҗат дип әйтәсем килә. Бигрәк тә муабид дәфтәр, мин тагын бер сүз әйтәсем килгән иде. Муабид дәфтәрләре иҗатына килгәндә, аның ул вакытта кәгазьгә кытлык була. Ул аны белүебезчә төрле папирусларга, ниндидер вак-вак кәгазь кисәкләренә яза. Шуңа күрә ул баш миендә, үзенең уенда шундук редакцияләп, шундук камил шигырьләр генә иҗат иткән шикелле. Чөнки анда сызып, бузып утырырга урын да юк, вакыт та юк. Анда редакцияләп тә торасы юк Муса Җәлил шигырьләрен. Юк, гомумән мөмкин дә түгел анда редакцияләргә. Нигә хәтле сугышка хәтле классик шигърият. Сугышка хәтле булган шигырьләрендә дә аеруча теге балалар өчен язылмаган, өлкәннәр өчен язылган шигъриятендә алай мин ниндидер китекле шигырьләр дип әйтмәс идем. Алар бик шундый матур, төгәл матур фикерләре тәмамланган. Фикерләр ул заманча тел белән язылган. Әгәр дә без 1906 елда әле ул гарәп хәрефләре белән укыган кеше буларак, аннары латин алфавитына күчкән шәхес буларак, аннары инде кириллицага күчкән, эш алфавитта булган, үзенә сеңдергән шәхес буларак, ул минемчә анда тигез язу, дөрес язу менә бу барыбер бит ниндидер үзенчәлекләр барлыкка килә, бер алфавиттан икенче алфавитка күчкәндә дә. Белмим инде, алфавитлар күчү ул әлбәттә шагыйрьнең иҗатына шулкадәр тәэсир итә микән, мин бу мәсьәләдә бер шикләнәм. Чөнки ничек кенә әйтсә дә күңелеңнән чыккан сүз бер кайчанда нинди генә хәреф белән язсаң да ул үзгәрмәй әлбәттә. Мин ритмнар мәсьәләсендә әйткән идем, әгәр дә ритмнар шулай үзгәрүләре турында. Һәм ни дисәк тә без янәдән барып тоташабыз инде сугыш шырына, сугыш әдәбиятына, сугыш вакытында, папирусларда язган вакытларда һәм андагы эшчәнлеге турында да әйтми китми булмастыр. Җәлилчеләр менә бу Идел Урал легионын төзү, андагы кешеләргә пропаганда, туган илегезне сатмагыз. Ул бит инде төп максаты бит шул була. Ул шәхесләр чыгып, әгәр дә дошман ягында сугышкан булсалар, безнең язмышыбызда нинди булыр иде икән әле белмибез. Чөнки бу вакытта ул үзенең милләтен дә коткарган дип әйтергә була. Ләкин Муса Җәлил безне бәхет иткән кешеләрнең берсе. Татар халкына беренчедән ул үзенең шундый каһарманлыклар, үзенең батырлыклары белән бер герой бүләк иткән. Икенче яктан ул халкыбызның йөзен ак итеп калдырылган. Монда күпер иде.
Партизаннар күзәтчесе килде бер төнне. Тавыш-тынсыз үтеп, ул будкага немец часовойын үтерде. Аннан соң Зифа таш күпергә карап торды, бераз сызланып. Елга көтте. Конлы 3 яшенең яшнәгәнен сабырсызланып, узакламый каты шартлау булды. Җир тетрәтеп, күпер ишелде. Елга көлде. Фашист танкларның кире кайтыр юлы киселде. Әрәмәдән кинәт калкып чыгып, партизаннар һөҗүм иттеләр. Ярга кысып явыз дошман явын, сөякләрен таптап үттеләр. Таң сызылды. Алсу таң нурында партизаннар күрде елганың. Дошман каны белән кызгылтланып, ачу бөркеп, кайнап торганын. Тик күзәтче егет күрә алмады. Таң кайтканын туган җиренә. Фашист туты гомерен кискән тәне ятып калды күпер төбендә. Сугыш үтәр. Артык бу җирләргә йырткыч фашист аяк баса алмас. Елгабыздан артык су эчелмәс. Балабызны дарга салмас. Сугышып алган якты таңыбызны таплатмабыз артык аңардан. Ал чәчәкле аланнарыбызны таптатмабыз артык аңардан. Җиңү даны белән таң аттырган, бу урында тиздән тагын без ярсу елга аша килеп торган таза, матур күпер салырбыз. Күпернең гранит капкасында чагылдырып алтан шәүләсен басып торыр күпер күтәртүче партизанның батыр гәүдәсе. Шатландыра яратып укылулары Муса Җәлил шигырьләренең. Кем тарафыннан булса да, балалар булсын, өлкәннәр булсын. Муса Җәлилнең әле шигырьләгән туган җырлары да бар. Җырларын барыбызда беләбез, ишеткәнебез дә бар. Кабатлап та торабыз. Мәсәлән, аның Сагыну дигән җыры бар. Заһид Хәбибуллин киенә. Гүл чәчәкләрен тезәм үзәм мин, юлларыңа тезәм мин, бик сагындым иркәм, бик сагындым сине. Әле дә ничек түзәм мин дигән җыры бар. Һәм шулай ук җир җиләгем, кура җиләгем, сагынып көтәм сине чибәрем дигән җырны белмәгән кеше юк инде безнең. Һәм башка карак биси җырларым дигән һәм башка җырлар бөтенесе килгән салган без инде башында белеп тә бетермибез, чөнки кемнәрдер төрле конкурсларда аның бөтен шигырьләренә диярлек җыр язып бетерделәр бугай. Шуңа күрә балалар җырлары дисеңме, уллар җырлары дисеңме, әлбәттә опера бит инде, ансы да бар. Шуңа күрә бик зур шәхес җырлар иҗат иткән кеше буларак та. Муса Җәлилнең иҗаты, менә балалар иҗаты дигәндә аның Татарстан китап нәшриятында шундый Кызыл ромашка дигән китабы чыккан иде. Әлбәттә бу күбрәк балалар өчен дисә дә, анда уллар шигырьләре дә бар. Инде Җәлил варисларына дигән китапны сезнең каршыгызда утырган Рифат Сәлах һәм Энҗи Хөснетдинова белән бергә эшләдек без бу эшне. Бик уңышлы чыкты шикелле. Без инде ул китапка Җәлилнең шигырьләрен керттек. Башта белән биографиясе, аның алган премияләре, ул белүебезчә Ленин премиясе алган шушы Моабит дәфтәрләре белән Советлар Союзы герое исеме бирелгән 1956 елда. Монда инде тагын шул ягы үзенчәлекле китапта без бер ягында Татарча, бер ягында оригинал, ягъни татар телендә, һәм инде тәрҗемәләрне куйдык. Гомумән Муса Җәлилнең бик күп иҗат ителгән, һәм бик күп тәрҗемә ителгән шагыйрьләрнең берсе, иң күп тәрҗемә ителгән шагыйрьдер ул татарларда мөгаен. Аның шигырьләре СССРда торган барлык телләргә тәрҗемә ителгән. Әле аннан тышта испан, француз, чех һәм башка бик күп телләргә тәрҗемә ителгән. Бу инде шагыйрь өчен, Корея теленә дә хәтта искә төшәләр менә. Бу инде шагыйрь өчен бик зур дәрәҗәдер мөгаен. Муса Җәлил шундый иҗади яктан бәхетле дип әйтергә була. Аның батырлыгы да бар, аның иҗаты да бар. Икесе бергә иң югары батырлык һәм иң югары иҗат бергә кушылгач, ул андый уникаль шәхес башка җирдә юктыр минемчә. Гомумән
Аның шәхесе дә һәм аның менә бу 56 елдан соң программага кертелүләре, акланулары, реабилитациялары менә татар балалары өчен ул Муса Җәлил ул шуннан да үрнәк булган. Аның тормыш юлы, аның иҗаты әйбәт өйрәнелгән. Аның иҗат җимешләре бик күп җирләрдә бар һәм танышып була. Менә бу да безнең өчен теге кайбер шагыйрьләрнең, шәхесләрнең китапларын иҗат интернет даирәләрендә дә таба алмаган очракта иҗат җимешләрен менә инде Муса Җәлил белән андый кытлык юк. Һәм бу да ниндидер халыкка аның якын булуы да бу яктан да әйбәт. Күз нурым син, матурым син, тулган аем. Ой тулганда, йокла инде матуркаем. Токмак әйтер сиңа җилләр, алмашы әкият сөйләр. Йокла нәнәй, йокла бәби, әлли-бәлли-бәлли-бәү. Син үсәсең матурланып, алсу гөлдәй, гөлләр үскән. И бәхетле матур илдә, гөлләр сине назлап сөяр. Кояш көлеп башын ияр. Йокла нәнәй, йокла бәби, әлли-бәлли-бәлли-бәү. Шушы шигырьләрне тыңлагач, аның иҗаты турында сөйләшмәшә мөмкин түгел. Чынлап та аның иҗаты матурлык, гүзәллек һәм батырлык әлбәттә. Инде әйтеп үтүебезчә, аның һәрбер фикерендә мәкаль шикелле. Мәсәлән, мин күп күрдем филдәй кешеләрне, киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне дип язган Муса Җәлил. Аның иҗатында чынлап та менә шушындый батырлык, тугрылык, дөрестлек халкыбызның символы. Халкыбызның символы, юкка гына ул күкрәк киереп, шулай богауланган килеш горур карап тормый. Һәм Харис Якуповның да хөкем алдыннан менә бу әсәрләре аның шулай барлыкка килмәгән. Әле татарлар елмаеп үлделәр дип әйтәләр. Татарлар елмаеп үлделәр, нәкъ менә аның буенча. Алар барсы да башта, аларның бит үлем алдыннан җәза бирергә дигән вакыт алдыннан алар җыелышып, башта Коръән укыйлар, аннан соң бергәләп җырлап китәләр. Менә бу фактлар һәм елмаеп үләләр чынлап та. Алар үлемнән курыкмый, чөнки алар бу дөньядан шәһид булып киткән кешеләр. Шәһидләр алар үлми. Урамда язның җиткәнен күргәч, урманда сазның кипкәнен күргәч, көрәк алдылар, иңгә салдылар, кырга бардылар кечкенә дуслар. Кырда җылының үлчәвен белгәч, сөргән җиренең тулганын күргәч, җирне яхшылап, түтәлгә иеп, чәчтеләр орлык кечкенә дуслар. Кичкә кадәрле җирне актарып, иркен яланда дәртләнеп, янып, каршыладылар язны эш белән, сүнмәс көч белән кечкенә дуслар. Муса Җәлил шигырьләре рухландыра, канатландыра. Аның шигърияте безгә өмет бирә һәм үзеңне әле тагын үзеңдә тагын нинди көчләр бар икәнен тоя башлыйсың. Чынлап та эчке кешеләрне, эчке рухи кешеләрне ача торган шигырьләр булар. Һәм гомумән, әгәр без Муса Җәлилнең шәхесеннән иҗатын аерырга тырышсак, бу килеп чыкмаячак. Чөнки аның иҗаты шәхесе белән, аның эчке кичерешләре белән, аның тормышы белән тыгыз бәйләнгән һәм без иҗатын өйрәнгәндә дә аның, без инде аның тормыш юлы белән бәйләп өйрәнәбез. Шул вакытта мәсәлән шаян шигырьләре аның үзе белән булган хәлләр түгел бит инде. Мәсәлән Парашют дигән, Хәдичә дигән шигырьләре ничектер аерыла да кайбер адәм менә шушы әсирлектә язылган шигырьләр, аларны аерып булмый. Мәхәббәт шигырьләре, аларны аерып булмый шәхестә. Шулай итеп, дуслар, безнең дә сезнең белән саубуллашыр вакыт җитте. Муса Җәлил турында әлбәттә күп сөйләп була, ләкин әлбәттә тапшыруыбыз да шикләнгән. Муса Җәлил һәрберебезгә якын шәхес. Ул безнең өчен шагыйрь генә түгел, ул безнең өчен батыр гына түгел. Ул безнең рухыбызның бер өлеше. Менә шундый матур сүзләр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз һәм сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.